Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга таба кайбер темалар турында. Мәскәү проспекты тукталышындагы жир осты кишүү вандаллар кулуннан зыян күргән. Шәһәр диварлары кайчан тәртипкә китереләчәк? Апрель айында җиләк-җимеш һәм яшелчәләргә бәяләр яңадан үзгәрәчәк. Бу ни белән бәйле? Электрон сатулар уздырылды, җиңүче билгеләнде. Чаллы проспектларында зур сыйдырышлы 24 автобус йөри башлаячак. Бузылган стеналар, ватылган видеокамера. Мәскәү проспекты тукталышындагы жир осты кишүү вандаллар кулуннан зыян күргән. Шәһәр диварлары кайчан тәртипкә китереләчәк? Тулырак хәбәрчебез материалында. Шолда вандализм темасы актуальлыгын югалтмый күптән түгел тәртипсезләр кулуннан Хасан Туфан һәм Вахитов проспектларындагы тукталыш диварлары зыян күргән иде. Граффити инде бетерелгән. Бу юлы билгесез кешеләр Мәскәү проспектындагы жир осты кишүүен бузган. Ну, разве это красиво? Портят. Только вот недавно ремонт сделали, тут сломанных вот этих, чтобы очень много было. И опять разрисовали уже, видите? С чем попало, опять красит сверху. Да ломает что? А что сделаешь? Видео нету, раньше видео было, раз наказали. Там вот у нас сломали, как построили. И все, наказали. Жир асты кишүүнең стеналары буялып беткән, анда төрле рәсемнәр ясалган. Чаллы халкы кылган гамәлләре өчен тәртипсез затлар җавап тотарга тиеш дип саный. Югыйсә бернинди дә үзгәреш булмаячак. Но штрафовать, может быть, какими-то, может быть, не очень значительными, но все-таки штрафами. Нет, надо было их заставить все это убрать своими руками. Так это же надо поймать вначале. Бу проблема белән без шәһәр администрациясенә мөрәҗәгать иттек. По данному факту информацию еще вчера передали в МУПАД для принятия мер. В ближайшее время сотрудники приведут участок в порядок. Башкарма комитетта шулай ук чаллыларны шәһәр милкенә сакчыл карарга чакырдылар. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Апрель айында җиләк-җимеш һәм яшелчәләргә бәяләр яңадан үзгәрәчәк. Бу җәйге һәм көзге запаслар бетү белән бәйле. Яңа уңыш әле өлгермәгән, ләкин эшкуарлар әйтүенчә, бәяләрнең бу сезонлы артуы. Тулырак алдагы материалда. Яшелчә һәм җиләк-җимеш кытлыгы юк дип билгеләп үтә эшмәкәрләр, әмма бәяләр инде күтәрелүгә бара. 5 көн эчендә бурыч бәясе арткан. Именно вот это иранский перец и турецкий перец, да, вот считай, я продавал 280, 290, 270, а сейчас, видно, продаю 350. Вот вчера приехала Москва, цена подорожала, это хороший товар, который есть, хороший товар, качественный товар, он стоит сегодня 350. И груша подорожала немножко, это груша был 2200, коробка 90 килограмм, а сейчас 2700 стоит. Перец временно, это сезон кончается на это перец. Начнется новый урожай, все тоже так же, как помидоры, тоже будет дешевле. Но это временно, это на рынке такие ситуации бывают. Когда какая-то позиция заканчивается, у них цена автоматически поднимается. Моның сәбәпләре бар дип аңлата эшмәкәрләр. Товар бәясенә валютаның үсеше тәэсир итә, ул бик тиз күтәрелә. Шулай ук логистика өчен бәяне арттыру да бар. Чөнки алар әзер Азербайҗан, Мисыр, Марокко, Чили һәм башка илләрдән яшелчә һәм җиләк-җимеш китерәләр. Мәсәлән, кавынны Ираннан Каспий диңгезе аша алып киләләр. В мае месяце у нас должно понижение пойти. Медленное, но понижение. В восточных странах созревает, вон видели уже, у нас арбузы есть. Иранские. У них созревает, они, значит, цены с каждой неделю будут падать. Димәк, бары тик түзәргә кирәк. Җәй һәм көз Россиядә яшелчә һәм җиләк-җимеш өлгерәчәк. Мәсәлән, Кырым алмалары, Татарстан помидоры, хыяр, бәрәңге һәм башка бик күп нәрсәләр булачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-933-11-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Электрон сатулар уздырылды, җиңүче билгеләнде. Чаллы проспектларында зур сыйдырышлы 24 автобус йөри башлаячак. Җәмәгать транспорты белән тәэмин итү аукционында КАМАЗ җиңде. Бүген бу хакта башкарма комитетта хәбәр иттеләр. Безнең төшерү төркеме Чаллы халкының фикерләрен тыңлады. Пассажирлар аларны нинди маршрутлар буенча җибәрергә кирәклеген турында сөйләделәр.
Пенсионерлар осыйдырышлы автобуслардан қанағат түгіл жемәғат транспорты пассажирлары сүзлерінше газеллер қой вақыт олар йонынан туқтамышы өтіп кете. Стоял автобус 12, я побежала, он закрыл дверь передо мной и уехал. Другого маршрута нету к нам, ни трамвая нету, ни автобуса, только 12-й маршрут. Вот за Меликесье, там вот одни газельки, хотя бы пустили какие-нибудь автобусы туда, за Меликесье. Утром же вообще уехать невозможно. Стоим по часу на остановках, даже автобусы не останавливаются, проезжают мимо. Это вообще же кошмар. Әбу Халны шолы қолқы фикрінше зур сыйдырышлы автобуслар ердәмінде түзәті була. Жемәғат транспорты пассажирлы билгілеп өткенше, олар сәлеметлік мүмкінліктері шекленген кішілер үлкен яштегі һәм яш коляскалы әнилер үшін айырушада оңайлы. Олы автобус керек. Шундай оңайлы бит ул. Оңайлы. Балалар үшін коляскалар белән йөриләр. Шундай рәхәт. Пожалуйста, керек. Бәләкәйләр алар, бәләкәй. Олар бит оңайсыз бәбекәйм. Тыгын, кеше кысылып йөри. Шолы холқы хәтта зур автобусларны койсы проспектларда йөртергә кирәклеге турында да үз тәкъдимнәрен әйтте. Олы автобуслар бик кирәк шәһәр өчен, бик кирәк. Халык бит бигрәк күп йөри. Жол итәргә барачаклар менә җәй көне балалар белән, коляска белән су буйларына жол итәргә җөрәчәкләр. Өйдә генә ятып булмый бит инде. Зур сыйдырышлы автобусларның нинди маршрутларда йөрүе әлегә билгеле түгел, ләкин тиздән аларның саны артачак. Согласно аукциону, поставка техники планируется до 15 июля текущего года. Все автобусы будут небесно-синего цвета. Пассажировместимость составит до 111 человек. Автобусы полностью соответствуют программе «Доступная среда». Мәсәлән, инвалид коляскаларын беркетү өчен махсус урыннар, шофер белән элемтә төймәсе, аз хәрәкәтләнүче кешеләр өчен механик аппарель бар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Иртәгә изге Рамазан айының 22-нче көне сәхәр ашауны төнге 2 сәгать 4 минутка кадәр төгәлләргә кирәк. Ифтар вакыты кичке 18 сәгать 32 минутта. Ураза тотучылар хәзер аеруча уяу булырга тырыша. Рамазан айының соңгы 10 көнлегендә Кадир кичәсе яшерелә. Әлеге кичә бик тыныч булыр, хәтта яфрак селкенмәс, эт тәвермәс, кояш нурсыз гына чыгар диелә. Пәйгамбәребез Кадир кичәсен ток соннарда эзләргә кушкан. Хәдисләрнең берсендә Рамазанның ул 27-нче киченә туры килә диелә. Шолыдан читкә китмичә генә бөтен Россия буйлап сәяхәт. Бу мөмкин хәл. Автошәһәрдә күпләр күптән көткән һәм яраткан халык ярминкәсе. Бу юлы катнашучылар нәрсә белән гаҗәпләндерәләр? Бу турыда хәзер сөйләрбез. Сезнең өчен кайнар һәм салкын сул белән исланган Камчатка балыгының 20дән түрі, Белорус фермер колбасалары һәм тәм-томнары, табигый Тверь мармелады һәркемдә югары бәяләрлек. Тозлы гөмбәләр, рыжий Грузия ак гөмбәләр, хуш исле һәм бик тәмле. Гаилә яки дуслар белән сыйлаганда Кавказ шәйләренең төрле сортлары, пенза сумкалары һәм матур төрек киеме сезнең образыгызны үзгәртәчәк. Афин курткалары һәм монгол трикотажы салкын һава торышында җылытачак. Һәм бу тәкъдим ителгән әйберләрнең әле бик әзе. 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой янындагы павильонга халык ярминкәсенә рәхим итегез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. Посмотрели финал. Где котов на телевизор меняют? Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Видел? Да ничего ты не видел, ты же кот. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Миллионы товаров с быстрой доставкой до пункта выдачи заказов рядом с вами. Купи куртку и получи вторую абсолютно бесплатно. Только в апреле в честь открытия магазина «Сибиряк». Проспект Мира, 12А. 9-й комплекс, 12А. Остановка Медгородок. Продсклад «Победа». Персики консервированные Сандропс 159,90. Манго дольки в сиропе 89,90. Все нужное по низким ценам. Требуется суррогатная мама. Телефон в Казани 226 86 06. Высокое вознаграждение.